Сәлем, Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Дуслар, сезнең сыйфатлы видео төшерәсегез киләме? Бүгенге кунагыбызның киңәшләрегезгә һичшиксез ярдәм итәчәк. Бүген бездә кунакта Алмаз Нуруллин. Сәлам, Алмаз. Сәлам. Алмаз, видео төшерү белән кайчан кызыксына башладың? Белмим, ул ничектер үзе килеп чыкты шулай. Мин ялгыш кулыма камера тоттым һәм беренче туйны төшерергә киттем. Минем дустымның бер көндә ике туйы бар иде һәм ул мине сорады барырга төшерергә һәм мин аны коткарып киттем һәм бик әйбәт итеп килеп чыкты. Миңа бик ошады. Ул көнне эшләп кайттым мин һәм аңладым, миңа видео төшерергә ошый дип. Син үзлегеңнән төшерергә өйрәндеңме? Яисә кайдыр булса укыдыңмы? Баштан үзем төшерә башладым. Ләкин аннан соң ул белемнәр миңа аз иде һәм мин угырга киттем. Мастер-класслар үттем. Санкт-Петербургка бардым, Самарага бардым, видеографларның мастер-классларына һәм шунда өйрәндем, яңа информация алдым инде яңа. Менә бит хәзер мөмкинлекләр күп, әйеме? Сыйфатлы видео төшерү өчен гади генә телефон җитәме, яисә инде кыйбатлы телефоннар кирәкме, Алмаз? Гади телефон да ярый, чынлыкта аңларга кирәк, нинди максат, нинди сферага сез кирип китәсегез килә, чөнки журналист, гади блогер да, яисә укытучы да телефонга гына төшереп, кызыклы материаллар бирә ала һәм балаларга кызыграк видео карарга. Укытучы шулай анарга кызык мәгълүмат бирә ала. Хәзер бик модага кирип бара ул телефонга төшерү, вайннар дип атала инде. Телефонга төшергәндә сценарий, идея бик кызыклы булырга тиеш. Шуңа күрә ул кешеләргә ошый, телефонга төшкән булса да. Менә сез әйттегез, видео төшерер алдыннан сценарий язарга кирәк дип. Гомумән, видео төшерер алдыннан тагын нинди әзерлек эшләре бара? Тагын да нинди максат. Бу репортаж съемка булса, монда сценарий да кирәкми. Без киләбез һәм төшерәбез, репортажны съемка ясыйбыз. Берәр нинди мероприятиенең конференция булырмы, берәр нинди анда 1 сентябрь бәйрәме или берәр концерт. Менә рекламный ролик төшергәндә или берәр семейный съемка ясаганда без уйлыйбыз, кая алып барачакбыз геройларны, кая, нинди локациялар. Локациялар обязательно кирәк, кызыклы локациялар, шундый кешегә шәһәрне бүтән яктан күрсәтер өчен. Мин яратам Казанда шундый иске өйләр арасыннан йөрергә, анда берәр love story төшерергә, берәр парны алып, Дербышкада анда бик матур шундый өйләр бар. Миңа алар бик ошый. Аларны восстанавливать итә башладылар. Алар инде әллә качанғы һәм бик күп яшеллек анда үсә. Шуңа күрә мин карыйм, беркем дә төшерми анда барып Дербышкага яисә бүтән районга, бөтенесе үзәктә һәм карарга кирәк, шәһәрдә йөрибез инде, карыйбыз берәр урамнарны, кая алып барырга була, яисә ул природага чыгарга кирәк икән. Без чыгып машина белән барабыз, карыйбыз баштан. Видео төшер алдыннан, геройларны алып бар алдыннан без карап кайтабыз локацияны, чөнки ул бик мөһим һәм ул безнең вакытыбызны, съемочный процессны бик тизләйтә. Алмаз, менә без әлегә видеоны карап үттек, әйме? Шушы видеоны төшерер өчен күпме вакыт үтте? Бу видеода бер гаилә тарихы иде. 4-5 сәгать киткәндер. Без күрсәтмәкче идек, ничек аларның көннәре үтә. Ничек алар уяналар, торалар, ничек алар җыеналар, каядыр баралар бергәләшеп, сәяхәт итәләр, үзләренең шәһәреннән берничә километр анда чыгып, шуны күрсәтмәкче идек һәм шуңа күрә монда
Локациялар уже табылган инде, шуңа күрә бик тиз иде. Төшерергә дә һәм пар да бик иде. Ачык, җиңел иде төшерергә. Була шундый көннәр, кайчан геройлар бик безгә ышана башлыйлар. Һәм шулай видео әйбәтрәк килеп чыга. Кеше ябылса, берни дә эшләтеп булмаганың белән. Ул эшләмәячәк сиңа кирәкле әйберне. Менә башлап төшерүчеләр нинди хаталар җибәрәләр һәм дә инде аларга нинди киңәшләр бирер идегез? Яңа гына төшерә башлаган видеографларга мин мастер-классларга йөрергә киңәш итәр идем, һәм күбрәк кино карарга, фотографиялар, матур рәсемнәр, ул күбрәк итерәчәк матур төшерергә һәм бәлкем берәр онлайн мәктәпләрдә өйрәнергә, шулчак аларның сыйфатлары күтәреләчәк. Видеога төшерүдә мода бармы? Әйе, әлбәттә, хәзер видео төшерү бик югары дәрәҗәдә. Facebook, Instagram, ВКонтакте, күп җирдә хәзер видео тасмалар алга чыга, фотографияларга караганда. Facebook лентага чыгара видео тасмаларны гына күбенчә, шуңа күрә видео төшерә башладылар бөтен кеше. Хәзер видеоблогерлар бар, шундый направление. Бик югары дәрәҗәдә бик күп кеше карый, кеше яратмый хәзер китап укырга, күбесенчә ярата кино карарга. Шуңа күрә да әйтергә дә сүз юк инде. Хәзер яшь блогерларга минем нинди киңәшем бар, күбрәк төшерергә, утны әйбәт куярга, бәлкем тәрәзә янына килеп төшерергә, чөнки ут күбрәк керсә, видео матуррак килеп чыга. Instagram шундый хәзерге вакытта бик көчле нәрсә. Күбрәк сторислар карыйлар, сторислар ул вертикаль рәвештә төшерелгән. Без дә хәзер төшерә башладык бизнесменнар өчен, бизнес аккаунтлар өчен ниндидер берәр нәрсә сатырга теләсәләр, алар Instagram аша, сторис аша саталар. Һәм без камераны борып, хәзер төшерә башладык вертикаль видеолар, һәм бик сыйфатлы килеп чыга, һәм кешегә бик ошый. Бу яңа мода дип әйтеп була микән, но бу бик кызыклы әйбер, чөнки моңарчы вертикаль видеоны яратмыйлар иде һәм әрлиләр иде, кем вертикаль видео төшерә иде. Сыйфатлы Instagram өчен түгел, бүтән әйбер өчен төшерә башласагыз, камераны лучше тутырга горизонталь рәвештә, ике куллап әзрәк дерелдәүкләр бетсен өчен шулай селкетмичә тотырга кирәк. Шулай рәсем матуррак килеп чыга, сыйфатлырак, кыйбатырак. Һәм төшерергә кирәк 2-3 секунд түгел, озаграк төшерергә кирәк. Әз булганчы күп булсын, шуңа күрә озаграк итеп төшерегез үзегезнең планнарыгызны. Һәм киләчәктә монтажда сайларга җиңелрәк булыр. Алмаз, менә мобиль кино турында нәрсә әйтә аласыз? Хәзерге вакытта ул бик алга китте. Күп кинолар хәзер төшерелә телефонга, документальный кино гына түгел, хәтта Америкада режиссер инде икенче кино төшерде iPhone-га, хәзер iPhone 8-га төшерде. Мин карадым трейлер, бик кызык. Чынлыкта бу яңа шундый этәреш безнең өчен кыйбатлы камералар да кирәкми. Монда иң мөһиме яхшы ут куярга һәм объективлар куярга мөмкин, әлбәттә телефонга. Углны күбрәк алсын өчен һәм кинолаштыр өчен телефонны, аның өчен кирәк объективлар. Димәк, блогер булу өчен телефон һәм ут кирәк? Әйе, һәм петличка.
Бу иң мөһим яхшы тавыш. Яхшы тавыш яздырырга кирәк, әлбәттә, чөнки кеше күбесенчә тыңлый. Рәсем начар булса да, тавышы әйбәт булса, кеше аны карарга мөмкин һәм информация алырга мөмкин бу видеодан. Тавышы начар булса, рәсеме матур булса, моны карасаң да аңлап булмый нәрсә турында. Алмаз, киңәшләрең өчен бик зур рәхмәт. Шуннан да әңгәмә бик кызыклы үтте. Чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Чынлыкта үзем камераның бу ягында беренче тапкыр һәм тирләтә. Дуслар, без сезгә Шаян ТВ-дан аерылмаска киңәш итәбез. Алда сезне бик күп кызык тапшырулар көтә.